Туганнар, коллегалар, театр сөюче дуслар! Бүген без Татарстанның халык, Россиянең атказанган артисты, Татарстанның Тукай премиясе лауреаты, Муса Җәлил премиясе лауреаты, профессор Николай Иванович Дунаев белән хушлашып, аны соңгы юлга озатырга җыелдык. Озак авырудан соң мәрхүм булса да, бу хәбәр безне, әлбәттә, тетрәндерде. Чөнки ул безнең коллегабыз, коллегабыз гына түгел. Ул театрыбызның иң актив эшләүчеләренең, театрыбызның аксакалларыбызның берсе иде. Үзенчәлекле, кабатланмас алымнары белән ул безнең спектакльләрне баетты, үзенчәлеге белән яңа сулыш кертте һәм гомер буе беренче, икенче рольләрне уйнады. Алай гына да түгел, ул театрда актив булган килеш, ул күп пьесаларны тәрҗемә итә иде, ансыз да тормады. Ул пьесалар күп еллар безнең театрыбызның сәхнәсендә барды, дөнья күрде. Алай гына да түгел, Николай Иванович күп еллар Казан театр училищесында укытып, аннан соң Мәдәният институтында актерлык осталыгын укытып, безнең театрларыбыз өчен күп кенә артистлар, яшь артистлар әзерләде. Шушының белән Николай Иванович Дунаев белән хушлашу мәрасимен ачып җибәрергә рөхсәт итегез һәм беренче сүзне Татарстан Республикасының Дәүләт Советы Рәисе урынбасары Марат Фәтах улы Әхмәтовка бирелә. Рәхмәт.